Bir yeyim, oşulay bir koş bola. Mına min iseplep dürtte alam. Oşulay dürt yeyim hedir oşul. İkev. Mına üç yeyim bola. Mına dürt yeyim. Halma yeyirge hedir. Şunu oşularga min dürt yumurtka koşam mına hedir. Yumurtkalarda hatıp oşulay halam. Şuna yaylap. Хәйбулла районының Мақан авылы дала уратаһында ята. Мақан авылында башкорт халкының ашху йолаларын яхшы белгән кешеләр күп. Хәйбулла ягында халма бешерү, халма ашау дигән төшенсә бар. Халманы бу якта икенче төрле 5 бармак дип тә йөртәләр. Иң кадерле кунактарыбызга иң һәйбәт ризыгыбыз, иң һәйбәт хайыбыз 5 бармак. Без оны мотлак 5 бармакты кунактарга бешерәбез. Үзебезгә лә менә гаилә нимәлендә кырга сыккан вакытларда, һаван туйларда ул бит иң тәүдә бешерелгән ризыктарның бере. Yumurtkanı oşlaytıp, aralaştırıp, oşlaytıp yönetkenden onu bana min hava koşa başlayayım. Hedir yaylap yalap oşa yolumuz havada kuya varam. 5 бармак яки халма бешкәнгә тиклем, халма яю дигән мөһим эш тә бар. Буга белинеп тора, нык катыла түгел, нык йомшакта түгел, мен шуга карап яйлап мына хавада өстөйм. Bir kırdan bana oşlay başlayayım, yaylap мен onumda oşlay koşa varam. Тигез генә әйтеп, үзенә күрә менә. Шулай итеп, халма хамыры өчен он йылымы сыу, яңа йомыртка һәм бераз тоз да кирәк. Үзе кулдан һидереп тора, хамырның һәйбәт икәне менә, яхшы килеп сыкканы. Хамыр булып бетһә, кулга ябышмый. Баскан сакта салт-салт дигән тавыш та сыга. Бу сыракта хамыр тамам үзләнә, тигезләнә. Ул бармактардан да еңел ысқынып тора. Бераз унлаһаң уклауга ла ябышмый. Ничек яяһең, шулай яелеп, тасланып тора. Йомшак кына булып, күңелгә ялы гына булып, менә килеп сыкты хамыр. Кунакта күпме кеше була, шул кешенең ханына карап, 4 кешегә бер яемдән исәп тотып, шулай халма яябыз. Һәр бер куш он бер яем була. Һау, йомыртка, он, ак он кирәк. Тауык йомыртка hala ярай. Күркә йомыртка hala ярай, йөрәк йомыртка hala ярай. Күпме халма басаһың дигән һорауга 3 яем яки 3 йомырткага дип җавап бирәләр. Халма баскан кеше уның бер яеменең дурлыгын, калынлыгын сама менән күз алдына килтерә. Бер йомыртканан ничә яем халма сыгуын, уның ничә кешегә етерен дә белеп тора. Һәм бер яем халма якынса алганда 4 кешегә җитә дип исәпләнә. Шулай итеп, фәләнсә яем халма, шунса йомырткага камыр дигән исәп-хисап һүзләре барлыкка килә. Килен халманы ничә йомырткага яйдың дип элек бейемнәр бездән шулай итеп һорап, күпме яем халма яйгәнебезне йомырткага карап белә торганнар. Аттаһы бар ат хорай, инәһе бар тун хорай, койылдырык еңгәһе бар бер халмалык он хорай, койылдырык еңгәһе бар бер халмалык он хорай. Аттаһына ат бердем, инәһенә тун бердем, койылдырык еңгәһенә бер халмалык он бердем, койылдырык еңгәһенә бер халмалык он бердем. Дип шул бала вакытта атайларның йырлаган йыры ихтә калган инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Халма яю кыз-гыркындың яңгыз да күмәкләп тә башкара торган эше. Йылышып бергә халма гыркау яки халма яю туй төшем, өй туйы, улы аят ашы кебек зур вакыйгалар алдынан була. Туйларга 200 тирәһе кеше булса, 20 яем, 22 яем тирәһе халма яябыз. Tanz karalayım hadi. Yumuşarak koyup gelelim. İyi ettiler. Onlar. İyi. Şunun da. Hem kilim bulup çıkınca yiyebileyim mi? Kazık buldu. Bayağı beyim yine kilin halmaya eğitin. Sen bayağı Uras avuluna bargas Başkurt avuluna kilim bulup düştüm bitinde. Bayağı ilklavda nime ikenim bilmeyim. Beyimge anlatırga bilmeyim. Sen beyimge aytım. Beyim ana tuğerle ağas kayda elet degen bolar. Beyim apta uninde tuğerle ağas dip orayım. Metam, halmanası.
Vakit öttü. Dildi de heybet edip öğrenip aldım. Rus mektebinde okuması şu indi. Kudları bilmedik. Şey bitip yiyip taştan minen tövde. Neyse ben hepsi havuğun yeş bit. Karale. Karlaş hep yiye. Evet. Zaten içtim ben. Yara. Bugün. Ama gelinlere başladık gelinlerde neydir evden? Gelinler de Allah'a ürettir verir ya. Kim ala izgit ki. Oğlum iyi. Ya ben de yer rapi verelim. Sosa gelpe. Ey. Giderek geyirim şuna mene kalıp bitirin. Koy. Hey yarlayarsan hey. Halma yeyүүдең тәмле аш әзерләү менән бергә сәламәтлек өчен дә файдаһы күп. Камыр басканда кул бармактарына массаж, уклау менән йәйгәндә устарга массаж, елкә, яурын һәм иңбаш мускулларына яхшы гимнастика яһала. Муен остеохондрозы менән яфаланучыларга көн һайын 2-3 йәем халма йөргәлек кәңәш итәләр. Иң бай ризыгыбыз халма. Әгәр без икенче якларга барып тукмасын ашасак, ул без уга ниме? Кайнагат булмайбыз дип әйтер идем. Оятрак булһала. Чөнки без халманы ул туклыклыла, шайтып ашап өйрәнгәнбез. Без халма ашамасак иң тәүдә кунакта безгә бер ниме йитмәгән һымак. Йәйелгән камырды коры һәм тигез урында бераз йилләтергә алып торалар. Үтә ел булһа, йәемдең сит мите тип кибеп, кыркуга яйһызланып ката. Бер мәл үдем яшь вакытта әле балалар вак югырып йөреп шул кунактар килгән халма йыям. Халмамды йыйдым, мотор итеп киптердем. Вис кырктым. Хәзер ашым әзер. Инде халманы төшерүгә генә кирәк. Һәр кунактар килеп көтеп утыра. Төпкө бүлмәдә такта өстендә халма мине югыртып алып сыгып киләйнем. Бәләкәй балага эләгеп колымдагы тактам төшеп китте халманы йымнан. Халма бик киң кулланыла. Уны кайбер хуҗабикә балык хурпаһына ла һала. Халманың төрләре бик кызыклы. Һәр кайһысының тәгаенләнешле бар. Эре халма 2 сантиметрга йеткән шакмактардан тора. Вак халма 1 сантиметр киңлегендә була. Ромб һамак кыркылган халма нәзакәтлерәк, затлырак ханала, һирәгрәк осрай. Башкорт халкы борын-борындан халма йегән бит инде. Туй, мәҗлис, нимәләргә халма бигрәк тә туклы була бит инде. Шуңа менә безнең башкортлар шайтып дүрт кыр итеп, матур итеп, йока итеп, йәйеп, туган тумасаларын хөрмәт иткән. Уңган хатындар халма йәергә ярата. Гаиләһенә үзе кырккан халманы яки тукмасты ашата. Бүген магазиндарда бик яхшы тукмастар һатылганда ла, хуҗабикәләр, гаиләлә яшәүчеләр өй халмаһын үдитә. Тәмеле, ямеле башка, өйдәгесә була. Бигрәк халмабыз йока матур уйлап сыккан. Бер-беренә ябышкан нимәләре таралһын өчен ошайтып әзрәк. Хурпаны һөдәбез. Кайнап торган хурпага шул халманы халып бешерәбез. Халма оешмаска тиеш. Хурпа кайнап торган хурпага яйлап кына төшерү кирәк. И болгап тору кирәк төшкергән вакытта. Халманы эсе хурпага һалгандан һуң 4-5 минут кайнаталар һәм иделмәс борын һосып алалар. Табынга халмалы аш янына корытты мотлак куялар. Боры, суган һәм яшел тәмләткечләр аерым куела. Алмаган авыз итәйкләр хушыгыз, мәктән. Дур кунактарга табакка һосып бирәбез ашты. Өстәлгә табакны килтерәбез. Итте зур кисәктәргә бүлеп аның янына бәрәңге куярга була. Табакнан ашты килтерәбез дә тәрилкәләргә бүлеп кунактарның алдына шулай бирәбез. Кыз балаларның өлеше алда булыр. Менә өйдәге бәләкәй малайыма. Калаклашты бер әйдә. Әйдә ашай башларыз. Бәләкәй кызым. Санаяк астына халмаһын үҙең генә һалдыртала. Шунан шуны тоҙло өҫтөнә тоҙлоҡ ҡына ҡуйып болғайһың да, ҡулын һабынлап итеп йыуа ла, ҡулы менән ашарға ярата торғайны.
Кәрсәһенән, картатаһынан калган кунак сакырһалар, ошайтып калган халманы ошайтып һәммәһенә һаугындырып сыга торганнар. Ул безнең башкорт халкының барыбер матур йолаһы, хөрмәт итүе булып ханалган. Алал аша. Әйтәм дип ашай минем кызым, я. Алпан келген менің бекеміме, мына стәбіл тамақтан келіп, бірге отырға насип болды. Қалай тура келген бит әле қараңғаш. Qorot, аш янына. Ите бішіп сыққас бет аның хөдлігін алыр керек. Тодлық да тейбет, хөдлік да тейбет, ең майлы хорпаның үстін. Шуны алғас, хуғанда уақына етіп турап, шул хөдлікті біз бешіріп алабыз. Бешіргәс, хөдлік хөдгіне тодлық қыл тіп дейтәбедіңді тодлық қыл хорпала, шул ашты бешіргәс, табақта уже аш үнетәбіз дейбіз, аш әдірлейбіз дейбіз. Шул аштың үстіне біз баяғы хуғанды самалап, көпме керек шулай халабыз. Ғайләһіне халма бешірген хатын ол бикті егерлі хатын деп айтамын. Семьяһын қараған, ғайләһін қараған, ашудан өҙмәгән, хәстәрлекле, эшлекле хатын деп айтарым. Уянабыз кояш төшлөгә еткәс, урлап халма бешерәбез, бейем кунакка киткәс. Урлап халма бешерәбез, бейем кунакка киткәс. Кояш күгеп алгы, хәйлуаның алмаһы, бигерәк тә тәмле икән маканнарның халмаһы. Бигерәк тә тәмле икән маканнарның халмаһы. Башкорт халык аштарының иң затлыларының береһе халма бүген дә иң олы табынды ямлей һәм тәмлей. Халмалы аш есе әллә кайдардан ук таралып, үденә тартып тора. Аштың дәрәҗәһе. Халма ашаһа, дөньябыз тәвәлләнә.